башыңа қойып, йөрергә тиеш. Китапны? Әйе. Шүрмеше. Башта бір китап. Әйдә бер. Мен йөреп карыйм. Икесе. Менә монсын. Юк, авыр була, авыр. Ярар, әйдә. Ана Зифа йөри. Кара. Минем шәшем тота. Үзең уйлап чыгарасың әкиятне. Менә чиратлашып, бер кеше башлый да, икенче кеше дәвам итә, өченчесе дәвам итә. Аю үзенең ашыйсы килгәнен искә төшергән дә һәм улап куйган. Нинди сан? Нинди дә булса, мин сан әйтергә тиеш. Монда 28. Менәмдә кнап. Түгәрәкләренә баса торган. Әйдә, сан 17. 14, 15, 16, 17. Юк. Мин теге шарны тапмадым, әйме? Ул кайда? 18 дип әйткән булсам, әйе. Агачларга яисә булган агачларга зыян китермәскә, әйме? Менә монда кон. Коя. Син табигатькә чыгып кирдеңме әллә? Нишләдең? Тешләдең? Ул минем бакчада чыкты. Ул бераз гына эчтә, аннары бетә ул. Яхшы? Кайшы, кыйык, кагаз. Синең дә кыйык. Мин җиңелдем. Жаза. Исәнләшәтер. Исәнләшәтер, миңа монда эш кушалар. Исәнмесез, саулармысыз? Хөрмәтле телевизор караучылар, Шаян ТВ каналында әти һәм мин тапшыруы. Һәм без башлыйбыз ниндидер китаплар аласыз сез. Нәбалары? Нишлисез китап белән? Китап укырга кирәкме әллә сезгә? Юк. Ала җиңел генә түгел монда сиңа. Нәрсә? Җиңел генә түгел. Нишләргә кирәк? Уен. Уен нинди? Башыңа куеп, йөрергә тиеш. Китапны? Әйе. Шүрмеше. Башта бір китап. Әйдә бер. Кая әле? Йөреп караган. Аннары 2 китап. 3, 4, 5. Китапны сойлагансыз сез. Моны төшерергә ярамый бу китапны. Бу бит илһам, илаһи илһам дигән. Күрәсезме нинди китап? Яхшы. Мен димәк куям. Беләсезме, умыртка туры булсын өчен шулай китаплар куеп йөртәләр. Менә моннан. Куйдым. Һәм мин йөрергә тиешме? Әйе. Ой. Булай икән, минем бу әйтеп бердә йөреп караганым юк иде. Булды, кире кайтмасаң да була. 2 китап. Сез беләсезме, кайбер илләрдә башка куеп йөртәләр. Зур кәрҗиннәр, кәрҗин тутырып анда җиләк җимеш шулай итеп алып кайталар. Менә шулай башларына куеп. Хәзер. Так. Ой, монсы авыррак. Авыррак. Хәзер. Барлы булыр. Никә? Булды бит? Монда кадәр барып җиттем. 3. Тагын? 3. Һәм монсы соңгысы. Әйе, соңгысы була. Әйдә. Соңгысы була. 4 бик авыр була. Монсы да җиңел түгел. Каян сайладыгыз сез бу китапларны монда авыр? Кичерәк китаплар юк идеме нисен? Бар иде. Ой. Авыр. Син үзең йөреп кара менә. Йөри аласыңмы? Әйдә. Мин йөреп карыйм. Икесе. Менә монсын. Юк, авыр була, авыр. Ярар, әйдә. Ана Зифа йөри. Кара. Минем шәшем тота. Лайфхак. Димәк, шеш булса, 2 толымга үрсәң, җиңелрәк әйме? Әйе, шул менә бит байтып куясың да. Менә. Юк. Чып китте. Апа да йөри. Син орткарак куясың. Ярар. Булды. Афәрин, кызлар. Афәрин. Китапларны урынына куябыз һәм тапшыруыбызны дәвам итәбез. Зифа. Кара монда киндер бар. Кара киндер. Син юкка киттеңме әллә? Әнә әтидә сау. Әле бит әкият. Гадәттә бит әкият сөйләгәннән соң гына балалар йокыга китәләр. Монда без әкиятне башламадык. Кара, без бала вакытта шундый уен уйный торган идек, әйме? Әкият, мәсәлән. Яисә үзең уйлап чыгарасың әкиятне. Менә чиратлашып, бер кеше башлый да, икенче кеше дәвам итә, өченчесе дәвам итә, дүртенчесе дәвам итә, аннары кире әйләнеп кайта. Менә шундый әкият килеп чыгара тиеш. Бер сүз дип. Әйдә, менә мәсәлән мин башлыйм. Бер сүз белән дә ярый, җөмлә белән дә ярый. Урман эчендә, үз оясында
kishkina oyu balası yıklap yata idi. Mesela, sen ayıqar, devam et. Ул бик бәләкәй булай икән. Ул бик бәләкәй булган, әйме? Әйе. Чөнки ул ашамаган, гел аш йөргән. Хаманың эше авыр. Аның эше авырткан ди Зифа. Кычкырыбрак әйт әле, ишетелмәй. Ничек? Аның Эше авырткан. эше авырткан. Шуңа күрә ул бик күп ашый алмаган. Кинәт кенә Ул. Биттеме? Әйе. Ул урамда тиен сызгырганын ишеткән. Тиен анда кәрҗиннәр белән Алма ташый. Гөмбә ташый, гөмбә. Зифа, син безнең беләнме, юкмы? Әник улыйсың соң син? Бу аю улыймы шулай? Аю улап ятамы? Аю үзенең ашыйсы килгәнен искә төшергән дә һәм улап куйган. Тиен сызгырып йөргән арада шушы аюның улаганын ишеткән. Һәм тиен шул аю янына килеп сыраган. Аю, син ник улыйсың? Берәр кайгың бармы әллә? Аю аңа былай дигән. Нәрсә дигән аю? Уйлагыз. Аю аңа минем ашыйсым килә дигән. Тиен озак уйлап тормаган, кәрҗиненнән гөмбәне алган да аюның авызына тыгып куйган. Аюга гөмбәләр ошамый икән. Чөнки узган, чөнки алдагы көнне ул шушы гөмбәләрне ашап агуланган булган һәм шуңа күрә аның аш казаны авырта икән. Дип ырылдап җибәргән аю, чөнки аның йоклаган вакытта исенә төшкән. Р хәрефен әйтә белгәне. Шуннан куркып тиен өенә качкан, урмандагы һәм ул урманга чыгып бөтен хайваннарга р дип үзенең р хәрефен әйтергә өйрәнгәнен сөйләп йөргән. Менә шуның белән әкият Бетте. Tamam. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Әти, мин сиңа шундый уен тәкъдим итәм, Зифа белән. Ул стрессны киметү өчен шундый уенчык. Стрессны киметү өчен уенчык. Әйе. Кызык. Нинди Хәзер уен? күрсәтәм. Кая? Ул поп-ит дип атала. Нәрсә дип атала? Поп-ит. Поп ул англисчадан boss дигәнне аңлата. Бас? Әйе, менә лай, boss. Әйе. Басырга. Ит аңа. Аңа бас. Әйе, аңа бас. Димәк, бу уенчык, бу балалар уенчыгымы соң? Әйе. Стрессқа каршы уенчык дип аталамы? Әйе. Юк, туктале. Балалар бүгенге көндә стрессқа каршы нәрсәләрдер эшлиләр икән, без кая барабыз дигән сорау туам инде. Инде хәтта балаларның да стрессны җиңеләйтү өчен ниндидер җайланмалары бар. Зифа, моны ничек уйныйсың, күрсәт әле. Әйдәбез Кил өстәлне монда. чыгарабыз, өстәл белән җиңелрәк. Өстәлдә уйнарга кирәк моны. Әйе. Яхшы. Ой, Куйдым. гөлмәскә Не Менә сөйләп? бу минеке. Менә бу синеке бит. Кая, әйдә, ярар. Ярый инде кайсыда, икесенә бер төрле түгелме соң? Әйе. Ой, ничек уйныйлар, нәрсәгә бу шау? Кара. Әйе. Менә әйдә син аңлат. Зифа, аңлат әйдә. Аңлат. Монсы күтәрелә бит бу. Күтәреләме? Әйдә алайсам моның белән. Әйдә син аңлат, Аңлат, мин ничек уйныйсың? күрсәтәм. Әйдә, телевизор караучылар да күрсеннәр, аларга да аңлат. Әйдә, ничек? Мин карап торам. Так. Нәрсә уйный? Савасың шарны. Әйе. Кайда? Өстәлгә куясың инде. Аннары Әйе. өстенә поп-ит. Бер инде сон әйт. Нинди сон әйтәсең? Моның астында калды теге шар. Әйе. Нинди сон? Нинди дә булса, мин сан әйтергә тиеш. Монда 28. Менә мондай кнопка. Түгәрәкләр инде, баса торган. Әйдә, сан 17. 17 киттек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17. Yok. Мин теге шарны тапмадым, әйме? Ул кайда? 18 дип әйткән булсам.
Болды, аңладым мен мұны неше ойнайсыз екен, қызық. Қарайлы. Айда, қазір мен яшірем, сіз сан айтасыз. Айда. Біз сон айтамыз. Bu yağı bilen bitti mi? Hazır. Toxta. Deyim amin. Jiber. Тезірек. Oy. Болды. Buradan. 10. Yok, 11. 11. Ayda, Zifa, ayda başla. 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'da doğru keldi mında. Bulmadı alaysa. Ayya, bu. Yarar. Mında olda benim birgine kaldı. Qara. Ezgine kaldı. Айтайын тағын нәрсе ойнап бұланың білән. Мына мәселен, айда, сен бір кнопкаға бас, мен бір кнопкаға басам. Кім? Сен. Кім соңғы болса, шо жеңілі. Айда. Қазір тоқта, айда біз башла. Ayda bassınız Zifa'da. Айда кісалайса яңадан. Айда. Зифа башла. Demek kim soңғы bolsa, şul Кімге жетмей, шо жеңілі. şul жеңілі. Ha. Айда. Ayda gittik. Hop. Оп. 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 Nişap bunu anti-stres деп атағандарсың. Бұл бетінде, ayda sen, бұл бетінде ғади ойыншық. Айя. Sizde de var mı ne stres? Zifa sende var mı? Stres geçiresin mi sen? Айда, бас. Ha? Тоқта, мен, сен, анары. Қар мен бит. Мен қарай. Сен уже бастың. Ayya, Hazifa. Min. Ти, мен. Зифа. Ти, Min. мен. Mena kalmadı. Mena kalmadı. Min жеңілдім. Мен ойыннан шығам да, анары сіз давам етесіз ikiniz, değil mi? Анары, мына бұлай басып та ойнап бұла, басып қана олай басасың. Хам шулай ғана ойнап бұла. Мына шулай тігі бармақларға массаж мәселен, әйме? Мына шулай. Яйса, білесіз мі? Мына қара. Не, ойын ойлап шығардым. Мәселен, қарамыйша бүтінісіне басып бітіреге керек. Айда. Білем. Мәселен, мұнда абайлап бұла, жайлы бет. Тоқта бір. Ярыма мен. Әйді, нәрсе? Мәселен, Тәқдим етесің? Көзнайым. Көздей ме, бәйді? Юм? Хам бұл құлаққа да рәқәт. Білесіз ме, мұндырақ ойын бар еді, әне мақсус нендедер әйберлеріні түрелер аның білән. Шытыр-шытыр кетіре тұрған, шындай пакет. Пленка әйет түгәрәклі. Ләкин бұл тігісі бет ол біте тұрған. Бұл бітмейді. Бітмей бір қошанда. Мен ашынсығына сәйір болып тойылды антистресс балалар үшін. Енді балаларының да әйе бітті, молодец. Бұл ештен стресс кешірселер енді. Мен сіздің үшін, келешегіз үшін қорқам, балалар. Сіз бетінде андай бірінің, андай сөзді де білірге тиіш түгілсіз. Юғы есе. Мына шындай. Ярар, мен ашады бойын. Қызықлы. Әншектір менікі бір яғы үшлейм, бір yo'q. Миша, ishli bit. Mana bit, bu yog'ida ishli, bu yog'i. Mana bit ishli. Bu yog'i ko'rdim, tovush chiqara. Atigisi yo'q. Bu yo'q. Tovushi boshqa turli. Ayya. Ham bu og'irroq bo'lsa. Demak, papita turli bo'ladi. Ayya. Bir. Jay kuni biz o'rmonga, tabiatga chiqib yo'l itirga yaratamiz. Kimdir baliqqa bora, kimdir hozir endi yangacha, zamoncha piknik deb ataymiz bitinde evet. Shunda chiqib to'planamiz. Mana tabiatga chiqqanda, shunday yo'lni uyushtirganda narsalarni ishlarga yaray ham yaramay. O'zingning ortidan shuplarni kerak yerga. Mana durust. Shuplarni tashlarga yaramay. Durust. Biz tire iyunni, aylana tire muhitni shistalıqta tutarga tiyir. Shulay bit. Buning uchun anda bit yo'l itirga borgansan ekan yaray. Sen o'zingdan so'ng shup qoldirga tiyishdi, bilaymi? Tog'in narsalar ishlarga kerak tog'in. Mana masalan sen o'tirta olasan og'ashlar bilan endi. Ayya. Og'ashlarga yeysa bo'lgan og'ashlarga ziyon keltirmaskaymi? Aw. Meni munda qo'y. Qo'ya. Ha, sen tabiatga chiqib kirdingmi? Ani ishlading, tishlading? U mening bog'chada chiqdi. Ol birozgina ishda, anlar bita ol. Yaxshi? Shuplarni yarar. O'zingning shubingdan tugul, borg'ash agarda anda sen shub ko'rasan ekan, nishlarga kerak? Boshqalarni qanday endi olib qo'yarga? Ayya. Mana endi tartibsizlar, nechig endi shubni qoldirib bo'lar, shulay deb sen ani Tabiat bit toshilana. Durust. Narsa deb aytdi, narsa uchun oshilana tabiat. Shubni tashlag'ay. Durust, shubni tashlasang, anar tushingada noshar tushlar kirarga mumkin, shulay bet. Shulay. Suv
янында булганда? Суны пеширатырга? Ярамый. Дөрес. Суга чупатырга ярамый бик тә. Дөрес. Чөнки суга чупатсаң, анда мәсәлән балыкларга зыян килә ала. Әйе. Алар аны азык-төлек дип кабул итәләр дә һәм ашарга мөмкин, һәм ул аларга зыян. Шулай итеп, без тирә-якны чисталыкта тотарга тиеш, шулаймы? Әйе. Синең кулыңда нинди хайван ул? Әкәм, төккәм. Әкәм-төкәм. Әйе. Иң җитез хайван бу дөньяда. Әкәм-төкәм әгәр дә безнең телевизор караучылар белән саубуллашса, ничек саубуллашыр иде икән? Кара, давай. Попит тоткан кеше ничек саубуллаша? Сау булыгыз. Ике шундый акыллы, тәртипле кызы булган әти кеше чын күңелдән елмаеп сезнең белән саубуллаша. Киләсе тапшыруларда очрашканга кадәр тәртипле булыгыз, исән сау булыгыз, зур уңышлар насыйп булсын. Сау булыгыз. Хуш.